Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Ахмаджанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге әңгәмәдәшебез Татарстанның атказанган артисткасы, Габдулла Кариев исемендәге татар яшьләр театр актрисасы, танылган кино һәм театр артисткасы Рәмзия Закирҗанова. Хайырлы көн, исәнмесез Рәмзия ханым? Хайырлы көн. Без сезне танылган кино һәм театр артисткасы буларак беләбез. Ә менә һөнәрегезне ни өчен яратасыз? Ничек яратмаска? Мин бәләкәй чактан шуңарга хыялландым. Шуның белән әлдә яшим. Әлбәттә яратам. Актрисаның күчеш чоры дигән бер шундый моменты була. Менә яшь рольләрне башкара, яшь кыз рольләрендә һәм дә инде өлкән әбиләр, өлкән яшьтәге хатыннарны уйнар алдыннан нидер бер туктап тора торган шундый бер вакыт була. Сезнең биографиягызда мондый вакыт булдымы? Әлбәттә. Мин гомумән театрдан китеп, 10 елдан артык өйдә утырдым, балалар карадым. Балалар тәрбияләдем. Шуннан соң кире инде менә яшьләр театрына мине Ринат Аюпов безнең баш режиссер чакырып алгач, мин кайттым театрга. Ә профессиядан башка торганда балалар белән тәрбияләгәндә генә менә бу үкенмәдегезме соңыннан? Мин ул вакытта бик күп киноларда төшеп алдым. Шул вакытта. Кино дип әйтеп киттегез инде, менә бу кинода төшкән иң соңгы рольләрегезнең берсе бу Зөләйха күзләрен ача дигән фильмда, бу Россия бер өчен төшерелгән кинопроект иде. Анда без сезне күрә алдык. Сез үзегезне күрдегезме? Гомумән алганда сез үзегезгә карарга яратасызмы? Тәнкыйтьлисезме? Образларыгыз өстендә эшләргә ярдәм итәме бу? Мин карамыйм. Мин бер карап алам да башка кабатлап карыйсым килми. Мин үземне карарга яратмыйм. Ни өчен? Ну, кимчелекләремне күрәм, менә булайрак эшләр калган икән дип уйлыйсың да, лучше карамыйм дисең. Менә шулай. Яратмыйм. Юк, соңгысы минем ул түгел инде, әлбәттә. Былтыр чыкты безнең Сөмбел киносы, мин анда төштем. Ә менә бу Мәскәү режиссерлары белән эшләү, Мәскәү зур федераль проектлар өчен эшләү һәм безнең регионнарда эшләү менә аерылып тора торгандыр инде. Әлбәттә аерыла. Анда бит бөтенләй башка акча. Шуңа күрә аерылып тора. Ә сез кинога акча өчен төшәсезме, әллә инде танылыр өченме, әллә инде бу үз-үзеңне ничектер үз-үзеңне табу, эзләнү, ничек бу? Акча өчен түгел. Кайбер киноларда бушкалай да төшәсең. Сырасалар, яшьләр, танышлар дигәндәй бушлай да төшкәнем бар. Ул ничек дип әйтергә икән инде? Миңа ашый. Әлбәттә, театрны мин күбрәк яратам. Театр ул минеке. Ләкин кино үзенчәлекле инде, кызык. Рәмзия ханым, менә без сезнең биографиягыз турында бары тик азнакай якларында туып үскән дип кенә беләбез. Күпме генә информация эзләп карасаң да, бер нәрсә дә табып булмый. Сез менә шундый ябык актрисамы? Сез үзегез турында сөйләргә яратмыйсызмы? Мин инстаграмларга, ниләргә бер нәрсә дә куярга яратмыйм. Ни өчен? Минем гаиләм, минем шәхси тормышым ул минеке. Мин менә медиа кеше дип әйтсәләр дә инде барбыр ябыграк дип уйлыйм үземне. Ә шулай да нинди гаиләдә үстегез? Бу турыда әйтеп китә аласызмы? Ничек һөнәр сайлавыгыз булды? Әлбәттә әйтә алам. Минем әни главный бухгалтер булып эшләде гомер буе, әти водитель булды. Шуңа күрә бабай мин бәләкәй чакта гел гармунда уйный иде. Икенче бабам мине урындыкка бастырып шигырьләр сөйләтә иде, шуңарга бер тәңкә акча бирә иде. Кечкенәдән әйе. Бик ярата идем шул шигырьләр, җырларга, биюләр бийдем инде бәләкәй чактан. Бер бабам минем менә Хамидулла бабам, ул Азнакай районы Стәрледә инде яшәгән бабам. Ул яшь чагында агитбригадаларда йөргән. Менә шул 20-нчы елларда хәтта Бөгелмәнең театрында баянисты булып саналган. Шул агитбригада буенча инде. Шул тәэсир иткәндер инде дип уйлыйм. Алар сезне сәхнәдә күрә алдылармы? Әти-әниегез, бабаларыгыз? Әти-әни күрде, әби белән бабайлар әлбәттә күрмәделәр инде. Рәбига әбием күрде телевизордан. Нинди бәя бирде? Ул
Мен театральный училищеға кіргенде ол білесіз нәрсе дейді. Балам, 99-шы кәсіптің сойладың енді сен дейді. Мен дедім, 100-шісі нәрсе деп сұрағаш, хайыр сұрашу дейді. Міне шулай яратмады әби. Шулай да анарсың сахнада, мына телевизордан көргәч, ничек кире кайтмады мекен? Білмеймін де, нәрсе дегендерін яра келіштіресің деп айтты, шул ғана. Олай, ой, молодец, деп, не деп, олай артық нетмені, яра келіштіресің. Ана сөзі шол. Оңыш сіздің үшін нәрсені аңлата? Оңыш, аны бит кімнішік өзіне көз алдына кетіре ала. Менің үшін міне мәселен зор рөлді оңыш болырға мүмкін. Шул міне спектакльлерде бір-екейгіне рөл бұла, әйбет. Міне ол да оңыш болырға мүмкін. Сен оны яратып ішлесең, яратсаң, ол да оңыш. Бұла шындай міне рөллер міне сен оны сезесің, сенға туры келмей. Bir nişikte eşlep bulmayın şunun benim bir nişikte integesin yok bu meniki tügülinde deyip ya upkelep koyup gitken günlerde болады дегенде режиссерға да upkeliysin bütün dünyaya da upkeliysin ahırda енді міне шул келіп шықса міне шул өзіңне сен міне нете алсаң переступить етсең орысша айтмышлейінде міне айта алмаймын татаршасын міне шул оңаш Сын, ғұмыр қысқа, біз шуның қадірін білмейміз. Ешінше пайдалана да алмайбыз. Света, меніңше ғұмыр ешеу үшін беріледі, пайдалану үшін. Ой, сын, ешеумісің міне бұл. Ғұмыр қысқа, біз шуңнат ешінше пайдалана алмайбыз. Міне мен, сәлемет қатын қыз, бүгінгі күнде 2 бала өстірілге тиеш. Мен нешлейм, әді артынан құйрық болып бүгін мұнда ертеге тігінде. Ой, ешерге орыныбыз түгіл. Түплі ішіміз де жоқ, ерерге егітлері жоқ, барырға орыны жоқ. Не дейсәң шул жоқ, қоя түртсәң шунда бұшлық. Тұрмыш зияға ұзғанға көңіл әрні. Рольлерден баш тартқаныңыз болды ма? Бек сирек бір болды. Жәлемейсізме? Өкінмейсізме? Жоқ. Шулай боларға тиіш болған? Шулай боларға тиіш. Һәм бүгінгі күнде баш режиссеріңіз әйткән иде, Рәмзия ханым үшін махсус спектакль қоябыз, репетициялар бара дип. Тамашачыларға да сырын ачмассыз мекен? Менә бүгінгі күнде әлі біз Сүннәтші бабайны қоябыз. Ғаяз Исхақи бойынша, аны біздің баш режиссеріміз Ринат Аюпов қоя, Сүннәтші бабайны Әзгәр Шакиров шақырылған. Әзгәр Шакиров ойнайышақ. Һәм әлбәттә икенче булып инде безнең үзебезнең артистыбыз Илфат Камалиев. Шушы төп рольдә Сүннәтче бабай ролендә минем анда бәләкәй генә ролем. Күп кечкенә, ләкин мин аны менә тырышам, әле барып чыкмый. Тырышам менә. Сезнең кебек оста актрисаның да барып чыкмый. Барып чыкмый, әле мин аңарга барып җитә алмыйм. Минем өчен авыр бу. Бәп бәләкәй генә бер чыгыш, ләкин аның үзенчәлекләре бар. Нигә инде шул теге башка әсәргә килгәндә инде менә Ринат әфәнде әйтмешли, минем өчен махсус Айгөл Әхмәтгалиева язды яңа әсәр. Алла бирсә, тамашачы ноябрьдә аны минем юбилей кичәмдә күрер. Премьера булачак ноябрьдә димәк. Әйе. Уңышлы булсын инде. Амин. Кешеләр белән аралашканда, кешеләрнең менә кайсы сыйфатларына өстенлек бирәсез? Төрле кеше менә синең белән җылмаеп сөйләшә дә бит. Борылып, бөтенләй башканы уйлый башлый. Ул күренә бит. Сизелә. Менә шундый әйберләрне мин яратмыйм. Әйтсә ул туры әйтсен. Ошамаган әйберне бәреп әйтсен. Менә ул кешене мин хөрмәт итәм. Сез үзегез туры кеше? Мин үзем туры кеше. Кешеләрне үпкәләткәнегез бармы соң? Бар. Бар. Бу барыбер дә яхшырак дип саныйсыз? Яхшырак. Чөнки син шул вакытта әйткәнеңне, уйлаганыңны әйтеп бирмәсәң, син аны җыеп йөрисең, әллә ниләр, әллә куйларга кирип китәсең.
Нәрсәгә кирәк ул? Әйт тә бир инде син аны. Әйткәннән соң, син кире кайтсаң, кире уйласаң, аны бит килеп гафу үтенеп була. Аңлатып була. Гафу үтенер өчен батырлык кирәк. Батырлык кирәкми. Менә йөрәгеңдә синең чынлык булырга тиеш. Дөрестлек булырга тиеш. Шул вакытта гафу үтенү дә авыр түгел. Җиңел ул. Ахулла. Син нәрсә? Әллә 40 урым ясарга җыенасыңмы? Кая үзем әле, кызлар? Анны баны ярар инде, үз теләгәнчә эшләр. Чигә әйберләремне алыйм. Анысын инде үзегезгә карагыз. Әйдәгез, кызлар, әйдәгез. Биләрем алып барсында. Минем кайда булуымны, кайда китүемне берәү дә белмиләр өйдәгеләр. Мин бөтен гомеремне, киләчәгемне, мәхәббәтемне барысын да сезгә тапшырам. Бар да яхшы булыр башылма. Миңа нинди куркыныч янаса да, үземне якларлык бер генә дә көчем юк. Җәмилә Закировнага да шулай дип әйтегез. Бөтен өметем аңарда иде. Ул кайтып җитә, борчылмагыз. Әйдәгез. Хуш. Әйдәгез, кызлар, уятыгызлар урынына кузгал бетмәсә, барасам. Диләрә, без синең белән бүтән очраша алмабыз инде. Мен сиңа бер истәлек калдырам. Мин чыгарсалар, чыгармасалар да барыбер чыгам бүген. Ә син исән-сау чык, ям. Ак ямани яман yolga boşlama, kokilimni kara tarafga taşlama, kokilimni kara tarafga taşlasam, namahramsan bilagimden hoşlama, kokilimni kara tarafga taşlasam. Рәмзия ханым, кешеләргә тормыштагы төрле күңелсез вакыйгалар, авыр вакыйгалар ничек бирелә икән? Сынау өчен. Алла Тәгалә безне сыный шулай. Менә син шуны узалсаң, нимә гайбәт? Ярый, күңеллерәк нәрсәләр турында сөйләшик әле. Сезне сәяхәтче икән беләбез. Әйе. Быел да җәйне бушка уздырмагансыз. Төрле пандемиялар, ковидлар дип тормагансыз, сәяхәт иткәнсез, рәхәтләнеп. Бер-ике сүз шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Быел инде менә без ирем белән бергәләшеп Кырымга башта бардык. Чөнки менә ни бит инде безнең үпкәләр өчен миндә дә, иремдә дә үпкә авыры. Врачлар шунда барыгыз дип безгә киңәш бирделәр. Кырым яки Абхазияга барыгыз диделәр. Без башта Кырымга барып кайттык. Кайттык та бераз утырдык та, әйтәм, әйдә. Әле отпуска көннәре бар бит. Әйдә барып кайттык Абхазияга дип, Абхазияга да барып кайттык. Рәхәтләнеп кайттык. Әмрә гаилә сезнең өчен, балалар, аныкларыгыз бүген бит инде бар. Бу тормышыгызның кайсы ягы? Бу гаиләнең, нәселнең дәвамчыларынамы, әллә инде башка төрле мәгънәгә иямы булар? Ничек дип әйтим икән инде? Гаилә минем өчен менә беренче урында. Беренче урында, аннан соң эш, аннан соң башка ниләр. Иң беренче гаилә. Мин шулай дип саныйм. Гадәттә, артистка Рәмзия Закирҗанованың иртәсе ничек башланып китә икән? Мин иртәнге 4-тә торам. Иртәнге 4-тә торам да, кайбер дарулар эчәм дә, урамга чыгып, бер ярты сәгать итирәли йөрим. Без бит инде үз йортыбыз белән яшибез. Шунда йөрим, кышларны тыңлыйм, һавада бераз йөрим. Шуннан соң кире кирип, кире ятам. Кире ятам. Аннан соң сәгать 8-дә торам. Менә иртә минем көндәлек сезнең. Әйе, минем көндәлек шулай 8-дә торам да инде, ашыйм эчәм дә, бизәнәм дә, эшкә китәм. Менә иртә минем шулай башлана. Тамашачыларга безнең тапшыру иртәнге якта чыга, Рәмзия ханым. Нинди теләкләр җиткерер идегез? Исән-сау булыгыз, барыгыз да сәламәт булыгыз. Һәр көн безнең шундый иртә торыгыз. Шундый матур итеп кояшлар чыга. Кышлар сайрый, бөтен табигать уяна. Шундый матур дөнья. Рәхәтләнеп яшәгез.
Ә моның өчен көнең матурысы өчен һәр көне бар тик матур фикерләрдән генә башларга кирәк дип Әлбәттә. әйтәбез без үзебезнең тапшыруыбызда һәм һәр көне тамашачыларыбызга да шуны телибез. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Şəhərdən qanadına dılsın buna səyək illərdən qabadışan yaxdı uyşan canlı əqiyyətlər dəylənər şir əylənər Tarixdən teatr pərdəsi bu zor xidmətinin unutulmaz məğnəsi minglab canlar qabat mında aşqına biz mında bulğanda xənər gürləb dura artda күпме tarix alda күбрәк көтә bu izgi jir barlıq canlı tigiz күрә ertəgə biz qabatdan Kəriyevlar elek яқын uşaqlarını tırğızırğa qaytırбыз bu yurtыбызга qara берәү pərdə qıra həm qalğanı bizdən tura Şöyle